Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Axlaq dərslәрен davam etəbiz. Balalar məsələsi, balalarga, үз балаларың булсынмы, кеше баласы булсынмы, аларга карата мәрхәмәтлелек һәм узган дәресне тамамладык. Нәрсә белән? Әти-әни бик күп тырышлык куя, баласын тәрбияләү мәсьәләсендә, аларны тәэмин итүдә, ашату, чиртү, киендерү, үстерүдә һәм үзенең мөселман әти-әнисе, әби-бабасы, кем генә булмасын инде, ул ниятен дөрестләргә тиеш һәм һәрбер эшен Аллаһ ризалыгы өчен башкарырга тиеш. Шулай бит? Чөнки әгәр дә эш беренчедән кабул булсын дисәк, Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Икенчедән Аллаһның ярдәме килсен дисәк, Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Шулай бит? Һәм инде кешеләр белән булган мөнәсәбәттә син яхшылык кылсаң да, кай вакыт алардан яхшылык күрмәвең дә бар. Шулаймы? Һәм бу инде ир белән хатын арасында да, ата-ана белән бала арасында да, дус белән дус арасында да булырга мөмкин. Шулай бит? Һәм гомумән ниндидер бер чит кешегә кемдер, мәсәлән, закатын бирде, садакасын бирде, изгелеген кылды, әтегесе үзенең әдәпсезлеге сәбәпле, бәлки дөнья мәшәкате бик сындыргандыр аны. Шулай бит? Аның психикасы бозылган булырга мөмкин. Ул сиңа матур итеп рәхмәт әйтәсе, изге дуа кыласы урында начар сүзләр дә әйтергә мөмкин. Шулай бит? Шуңа күрә бала тәрбиясенә килгәндә дә, иншалла, Аллаһ Тәгалә нәтиҗә бирүче, без тырышабыз, Аллаһ Тәгалә тауфик бирсә, балаларыбызга, аныкларыбызга, картаймыш көнебездә, алар инде безгә нәрсә? Терәк булырлар. Алар безгә бер шатлык булырлар. Алар безгә бер ярдәмче булырлар, олыгайган көнебездә. Ләкин шул ук вакытта, әгәр дә ниндидер сәбәп белән Аллаһ тауфик бирмәсә, һәм алар, син алардан көткән рәхмәтне, көткән изгелекне ала алмасаң да, әгәр дә теге вакытта Аллаһ ризалыгы өчен тырышкан булсаң, әти көн сайын эшкә йөрде, семьясын акча алып кайтырга, әни янда көн-төн балалар белән шиләнде, чәчен агартты. Шулай бит инде. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен эшләгән булсалар, ул изгелек югаламы? Ул изгелек югалмый. Хәтта шул баласына күпме көчен түгеп тә, шул баласы тауфиксыз булып чыкса да, мин зря тәрбияләгәнмен икән, әти зря ничә еллар эшкә йөреп, тырышып, тоткан икән дип әйтеп булмый. Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен эшләнде, аның әҗере була. Бер хөрмәне икегә бүлеп, ике кызына каптырган өчен Аллаһның рәхмәте төште күкләрдән. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен иңдерде. Һәм иншалла шушы бер хөрмәне икегә бүлгән өчен кыямәт көнендә бәлки сәбәп булыр ул хатынның, ул әнинең җәннәткә керүе. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен эшлә, Аллаһ Тәгалә әҗәтле калмый. Кешеләр белән булган мөнәсәбәттә дә мөселман шулай булырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны иң якын кешеләре рәнҗетте. Әбу Ләхаб аның өчен якын кеше. Без аны бүген каргыйбыз, чөнки Аллаһ Тәгалә каргады. Ләкин асылда бит ул аның абыйсы иде. Һәм аңа авыр булды Әбу Ләхабның ул сүзләре якын кеше булганга. Ул якын кешедән поддержка көтәсең. Ә монда син якын кеше шулай рәнҗетә, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен. Киттек, дуга дидек, шулаймы? Киләсе дәресне дугадан башлыйбыз дидекме? Аллаһ Тәгалә әти-әнинең кулына бик зур көч, бик зур корал, бик көчле корал, бик зур бәрәкәт бирә. Кызганыч, бик күп әти-әни шушы Аллаһ биргән көч белән, Аллаһ биргән корал белән алар
куллана белмиләр яки тиешенчә кулланмыйлар. Бу нинди корал? Дуга. Дуга. Һәм дуганың баланы тәрбияләүдә, баланың бәхетендә, дөнья һәм ахирет бәхетендә дип әйтәбез. Дөньяда гына түгел, чөнки ахиреттә безнең бит әле аларны җәннәтле итәсебез бар. Менә шунда дуганың тәэсире бик зур. Бик зур, ләкин кызганыч, күп кеше аны белми, аңламый. Һәм күп әтиәниләр моны белмәү, аңламау сәбәпле алар нишлиләр? Мәхрум итәләр балаларын шушы изге Аллаһ Тәгалә биргән бәрәкәттән. Алар мәхрум итәләр алар. Чөнки әгәр ул аны белсә, ул аны кулланыр иде. Һәм ул әйберне куллануның нәтиҗәсен дә күрер иде, иншалла. Шулай бит, һәм аны балалар күрерләр иде. Аныклар күрерләр иде, киләсе нәселләр күрер иде, ләкин кызганыч, күп әтияни моны белеп бетерми. Ата-ананың баласы өчен кылган дугасы мустәҗаб дуга дип атала. Мустәҗаб ул инде һич шиксез кабул була торган. Кире кайтарылмый дигән сүз. Нәрсә дигән сүз ул? Кире кайтарылмый? Киттеме? Кире кайтмый. Кире кайтмый. Димәк, анда кала, кабул була дигән сүз. Шулай бит. Һәм моңа инде күп кенә хадислар китерергә була, ләкин без бөтенесен китермәсбез. Хәтта монда берәү дә җитә безгә. Бу хадис Абу Дауд риваятында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Саласу даъватин мустаҗабат ла шакка фихинна" ди. Өч дуга ди. Өч дуга һич шиксез кабул булыр ди. Өч дуга һич шиксез кабул булыр ди. Бу инде димәк, һич шиксез дигәч шикләнергә дә ярамый. Булар кабул була. Иң беренчесе даъватул валид. Ата-ананың дугасы. Ата-ананың дугасы. Ва даъватул мусафир, мусафир юлчының дугасы. Һәм өченчесе кемнең дугасы? Мазлум, мазлум. Ва даъватул мазлум, рәнҗетелгән кешенең дугасы. Рәнҗетелгән кешенең дугасы. Бу хадис Абу Дауд риваятында, моны инде галимнәребез хасан, иң зур, иң дөрес, иң югары ноктасы сахих, аннан соң бара хасан дәрәҗәсе, яхшы хадис. Бу инде кабул ителә торган хадис. Һәм икенче бер риваятта дип куйык, хадис тамамлангач, икенче бер риваятта, монсы инде Абу Даудта килми, Имам Ахмадта, Тирмизидә килә. Пәйгамбәрбез әле өстәп тә куйды ди, ата-ананың баласына каршы кылган дугасы. Ата-ананың баласы өчен иде, башта шулаймы? Монсы нәрсә? Өстәп куябыз. Ата-ананың баласына каршы кылган дугасы. Баласына каршы кылган дугасы. Ата-ананың баласына каршы кылган дугасы. Монсы Имам Ахмад, Тирмизи риваятларында килә. Балага бәддага каргыш. Баласы өчен кылган за детей, бар против детей. Хәзер аны сөйләшәбез, иншалла. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең бу зур бүләге, әти-әни кулына тоттырган шушы бүләкне. Әти-әни әгәр дә баласы өчен, аныгы өчен Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп сорый икән нәрсәдер, Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде. Пәйгамбәре вәгъдә бирде, нәрсә диде? Бу дуга кире кайтмаячак диде. Кире үзенә кайтармыйлар моны. Ягъни ул кабул була диде. Шулай бит. Бу бик зур бүләк әти-әнидә. Бу әти-әнинең кулында бик зур көч. Аларның кулы дуга нәрсә ул? Кемнең көче ул? Аллаһның көче. Син көчен үзгәртә алмыйсың. Син баланың йөрәгенә керә алмыйсың. Йөрәгенә керсәң, әллә нәрсәләрне дә үзгәртер идең. Нәрсәләрне кисеп атыр идең. Нәрсәләрне удалять итер идең. Ләкин юк. Аллаһ Тәгалә кулында. Аллаһ Тәгалә кыдратында баланың тауфигы, шуңа күрә бу яктан динебез сәбәпләрне тизә, Аллаһ турында сөйләү, Аллаһның китабын өйрәтү, башкасын, ләкин шул ук вакытта әйтә, нәтиҗә Аллаһтан ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям
шул ук Абу Талибны үзгәртергә көч куйдымы? Бик күп көч куйды. Ләкин Аллаһ йөрәген ачтымы Абу Талибның? Ачмады. Ачмады. Лутның хатыны исламны кабул иттеме? Юк, Лут бит инде аны тәрбияләде. Лут бит инде аңа вагазларны күп сөйләгәндер. Ләкин Лутның хатыны килмәде. Нухның баласы исламны кабул иттеме? Юк. Нух алейхиссалам нинди зур тәҗрибә әхле. 950 ел Аллаһ юлында хезмәт итте. Ул бит инде сүзләрен тапкандыр. Ул бит инде Аллаһ Тәгалә әгәр дә аларны сайлаган, аларны тәрбияләгән икән, иң көчле педагогика каян килгән? Аллаһтан килгән. Каяндыр Монтессоридан түгел. Каяндыр үз балаларын да тәрбияли белмәгән, тәрбияли алмаган, ләкин китаплар язган ниндидер галимнәрдән түгел, Аллаһыдан килгән педагогика белән, Аллаһыдан килгән ысуллар белән, Аллаһыдан килгән вахый булып килгән. Аларга ул вахый булып килде, аларга китапта укыйсы түгел. Турыдан-туры килә иде информация Аллаһтан. Шулай бит. Тырышты, ләкин кимәгә алып кira алмады. Алып кira алмады. Хатта ахыр сәгатьтә дә я бунайя, эй ул чыгым минем, иркам маана, утыр безнең белән диде. Тегесе әйтте, юк утырмыйм диде. Ул аңлады, халек буласың. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләгә әйтте, я Аллаһ, ул бит минем балам диде. Ул минем гаиләм диде. Монда хайваннар кирә, сыерларга урын бар, ишәкләргә урын бар. Кая минем улыма урын юкмыни диде. Шундыйрак итеп, Аллаһ Тәгалә әйтте, ул синең гаиләң түгел диде. Бетте, ул баш тартты диде. Күфрлектә китте. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә аның йөрәгендә нәрсәләр кайнагандыр анда. Ничек ул кайгыргандыр ул бит әти. Ибраһимны сөйлибез, ул бит инде Аллаһ Тәгалә бар улыңны шал диде дә, Самигъна ва тагъна Раббым. Киттем, кая пычак, хатын бир пычакны, балабызны суям. Ул бит инде җиңел әйбер булмады. Ул аңлады һәм барып серләште, кем белән? Аның үзе белән сөйләште. Психологка бармады. Үзе белән сөйләште. Улым, нәрсә эшлим диде. Улы нәрсә диде? Иф'аль ма ту'мар диде. Аллаһ нәрсә кушса, шуны эшлә диде. Мин сабыр итермен, иншалла диде. Ягъни синең пычагың астына мин киреп ятырмын, әтием диде. Аллаһның әмре бит инде бу, сиңа да, миңа да диде. Шулай бит. Шуңа күрә алар кешеләр, алар бөтен әйберне йөрәкләре аша үткәрәләр. Һәм шуңа күрә дәгин аларга килгән сынауның бер генә өлеше генә безгә килсә дә, без сыныр идек. Без сынар идек. Аллаһ безгә, безне Аллаһ сарык белән сыный. Әле бездән күпме килеп сорау бирәләр, ул ваҗибме соң? Безнең мәзһәбтә ваҗиб дигән, башка мәзһәбләрдә ничек? Бәлки ул сөннәт кенәдер, чөнки сөннәт диючеләр дә бар. Шулай бит. Шуңа күрә бүген без сыналабыз сарык белән. Ибраһимга әйтте, сарык суймы суй димәде, бар улыңны суй диде. Әле учитывая тот момент, что ул улын 90 яшенә хәтлек көтте, елый-елый дуга кыла. Шулай бит инде. Ничә ел тәрбияләде, менә анда 100 яшьлек бабай, аның 13 яшьлек, манда 14 яшьлек улы басып тора каршында. Шушы 13-14 яшьлек малайны хәзер йыгып, аны суырга кирәк. Ул бит инде бөтен әйберне башына, күз алдына әле шайтан нишли. Кытырта, менә шуңа күрә ул бит инде зур сынау булды. Ләкин менә монда дагын без күрәбез, нәтиҗә Аллаһтан. Нәтиҗә Аллаһтан. Нух алейхиссалам алып кira алмады ул. Пәйгамбәребез үзенең родной дядясын дип әйтәбез инде, әтисенең бер туган, ничек аңа күпме ярдәм итте. Ислам бик күп файда күрде Абу Талибтан. Бармак белән дә тидертмәде племяннигына. Аллаһ Тәгалә шуны сайлады бит, исламны саклар өчен, шулай бит. Ләкин нәтиҗә Аллаһтан. Менә монда дагы без аңларга тиеш. Аллаһ Тәгалә үзгәртүче, Аллаһ тәрбияләүче. Без басуны әзерлибез. Без орлыкны Аллаһ кушканча, өйрәткәнчә туфракны эшкәрткәннән соң туфракка батырабыз орлыкны. Ләкин ул орлыкны кем терелтә? Кем аны ярып үскә чыгара? Кем аңа сабак куя? Кем аңа башак куя? Кем ул башакка ничә орлык куя? Аллаһ Тәгалә, без түгел. Без үстермибез, без тәрбиялибез. Аллаһ Тәгалә нәтиҗәсен бирә. Шуңа күрә
мында дагы без белеп, шушыны нәрсә эшлибез? Шушыны кулланырга кирәк хәзер. Кулланырга кирәк. Менә кай вакыт киләләр, әтиәниләр төрле сораулар белән инде. Ул бөтенебездә туа, миндә дә сораулар күп туа, бөтенебездә дә туа. Без бит дөньяда яшибез, һавадан төшкән түгел. Шуңа күрә без күп вакытта онытабыз үзебезнең нинди зур кулыбызда корал булганны. Корал дигән сүз ул барып кеше үтерә торган түгел, шушы зур безнең инструмент бар. Эш коралы кебек инде. Зур көчебез бар, административ ресурс дип әйтәбез инде. Безнең зур ресурс бар. Без дуга кыла алабыз балаларыбызга. Һәм Аллаһ Тәгалә дугабызны кабул итсә, иншалла, аның нәтиҗәсе була. Шуңа күрә эш кеше диде. Кайбер хәдисләрдә башка риваятлар бар, анда башка төрле дә килә. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез берсендә әйтте, даъвату саим диде, ураза тотучының дугасы кабул булыр диде. Менә шундый даъватул марид диде, шушындай ук хәдисләрдә килә, авыруның дугасы диде. Шуңа күрә монда инде менә өчәү килә. Шулай бит? Әтияни дугасы бала өчен, мусафирның дугасы, мәзлумның, рәнҗетелгән кешенең дугасы һәм икенче бер риваяттә килә, авыруның дугасы дип өстәлә һәм өстәлә кем диде әле? Ураза тотучының, әйе. Менә шуңа күрә ул кешеләр, алар инде льготниклар дип әйтик инде. Аларга Аллаһ Тәгалә привилегиялар биргән, өстенлек биргән, аларның дугалары кабул була. Шуңа күрә бу привилегиядан кулланырга кирәк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инде ул кабул итә. Монда кичкенә генә сорау бирсәк була, ни өчен менә буларның дугалары кабул була? Аның сәбәбе бар, аның хикмәте бар. Буларның дугалары кабул булуның сәбәбе бар, һәм менә монда аталган һәр берсендәген аңлатырга була. Бөтенесенә инде кирип китмибез. Ни өчен, мәсәлән, рәнҗетелгән кешенең дугасы кабул була? Чөнки рәнҗетүчеләр дә куркырга тиешләр моннан. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям каядыр дәгъватчыларны, сахабаларны җибәргән икән, җибәрер алдына нәрсә диде? Рәнҗетелгән кешенең дугасыннан сакланыгыз диде. Чөнки ул кабул була диде. Хәтта имансыз кеше рәнҗеп, чыннан да син аны рәнҗетәсең икән, кимсетәсең икән, аның хакына керәсең икән, әгәр дә ул шул вакытта теләсә, ул да кабул була. Шулай бит инде. Әти-әнинең дугасы ни өчен кабул була? Әти-әни беренчедән Аллаһ Тәгалә әти-әнинең йөрәгенә балаларга карата бик күп мәрхәмәтлелек бирә. Бик зур мәхәббәт бирә. Һәм моны күп вакытта үзе шушы мәхәббәтне татыган, үзе шуны тойган кеше генә моны аңлый. Мәсәлән, Гайша карагыз. Ул әни булмады. Ләкин бәлки аңа авыр да булгандыр. Теге ананың авызына менә каптым дигән хөрмәне алып, бүлеп ике баласына биреп үзе ач калуы. Ул чөнки әни булмады, ләкин менә кем моны үз баласын үстерә, ул аны аңлый. Ул шунда аңлый. Кара ничек чыннан да әти-әни баласын ярата икән. Шулай бит инде. Һәм балалар да күп вакытта аңлый алмыйлар, чөнки әти-әни бит инде замечание ясый, телефонны ала, тегеләй эшләде, булай эшләде, булай киенмәде. Һәм күп вакытта инде конфликт китә. Шулай бит, һәм күп ул бала аңламый. Аны бу дөньяда аны әнисе яраткан кебек беркем дә ярата алмый. Бүген ул мәсәлән кыз бала, аңа анда 20 яшь, влюбилась по уши. Әнисе булай әйтә, юк, әнисен тыңламый, әтисен тыңламый, все китә, кияүгә чыга мәсәлән. Все дөньяда оннан да яраткан кеше юк кебек, ләкин ярты елдан сугышып, аерылышып бетәләр. Әни оказалась права монда, белмим. Ләкин әни бит ул әни булудан туктамый. Шулай бит. Монда бүген любовь, иртәгә ненависть, ә монда бит әни булып кала барыбер. Шуңа күрә күп әти-әни, күп балалар аңлый алмыйлар. Әти-әни яраткан кебек, аларны беркем дә яратмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бик күп мәрхәмәтлелек бирә. Бу бер сәбәп. Икенче сәбәп, әти-әни үз гомерендә бик күп кешен, бик күп үзенең ресурсларын дип әйтәбез, баласына кертә, инвестировать итә. Шулай бит? Мәсәлән, әти-әни үзенең яшьлеген бирәме баласына? Бирә. Әти-әни үзенең малын, күпме акчасын тыгамы баласына? Тыга, ул аны санамыйды. Шулай бит инде. Сөйләштек, ничек итеп корбан итә, йокысын, саулыгын, көчен, яшьлеген,
төнге тәмле йокыларын, вакыт бөтенесе шулай бит инде әти хезмәт итә. Ә кеше нинди ул зат? Ул нәрсәгә үзенең күп көчен түксә, ул шуны нишли кадерли. Шулай бит инде, ул шуның кадерен белә. Без эгоист инде. Мәсәлән, үзең агач утыртсаң, аны сындырасы килми. Һәм сындыртасы килми. Шулай бит инде. Менә шуның кебек Аллаһ Тәгалә безгә салган аны. Һәм әти-әни шул кадәр көч керткән балаларын, аларны шул кадәр яраталар, аларның балалар өчен кылган дуасы иң ихлас була. Әти-әнинең баласы өчен кылган дуасында ихласлык күп була. Һәм ихласлык беләбез гыйбадәттә күбрәк булган сайын, аның Аллаһ каршында нәрсә сарта ул гыйбадәтнең? Дәрәҗә сарта. Дәрәҗә сарта. Гомумән дуа мәсьәләсе, галимнәр әйтәләр бит, дуада рия бик әз була диләр. Рия дигән сүз показуха. Ни өчен? Чөнки үзе өчен сорый. Мәсәлән, ул хәтта Коръан укыганда кешегә күрсәтеп укырга мөмкин, зикр тәсбихның хикмәтен аңламыйча кешегә күрсәтебрәк әйтергә мөмкин, садаканы бирергә мөмкин кешегә күрсәтеп, шулай бит инде. Әмма дуада ул үзе өчен сорый. Хәтта ниндидер зикрләрнең мәгънәләрен аңламыйча нәрсәдер субханаллах, альхамдулилlah, Аллаһу акбар дип утырды да, менә кулын күтәреп сорый башлаган иде. Так, миңа нәрсәләр кирәк әлендә? Так, миңа ишмак кирәк, миңа бәхет кирәк. Ой, бер кызым авырып ята, Алла сакласын. Миңа шуңа шифа кирәк, бер оныгымның проблема икәнендә, аңа всё ихласлык китте. Йөрәк дөп килә, чөнки нәрсә үзең өчен сорыйсың. Ә монда әти-әнинең дуасы кабул була. Ни өчен? Чөнки әти-әни баласын бик каты ярата, һәм аңа бик күп көчен керткән. Менә булар бөтенесе җыелганда, аның дуасы иң ихлас була. Иң ихлас була. Шуңа күрә ихласлык арткан сайын дуаның көче, дуаның кыйммәте Аллаһ каршында да арта. Менә шуңа күрә галимнәр әйтәләр, шушы сәбәптән әти-әнинең баласы өчен кылган дуасы кабул була диләр инде. Шуңа күрә монда инде без мәсәлән имамнар, остазлар, абыстайлар, без инде кешеләрне тәрбияләгәндә әти-әнине тәрбиялибез инде күбрәк дуа кылыгыз дип, ә балаларны тәрбиялибез әти-әнигезнең дуасын алыгыз дип, изге дуасын алыгыз дип. Пока алар исән, нишләргә кирәк? Әти-әнинең дуасын күбрәк алырга кирәк, чөнки бу аларны бәхетле итә. Менә сәбәбен аңладык, име? Сәбәбен аңладык. Җыелды менә шушы мәрхәмәт, күп итеп син көчеңне кертү, ничә анда 20 ел үстергән, 30 ел үстергән балаңа, ничек инде син аны яратмыйсың, кыйммәтен белмисең. Шуңа күрә дуаңда иң ихластан була, һәм кай вакыт менә киләләр, мәсәлән, әти-әниләр киләләр, менә балам авырый, менә фәлән дип, аларны утыртып инде, әлбәттә дуа кылабыз, ул безнең эшебез. Әгәр дә алар килгәннәр икән, бездән шундый үтенеч итеп пәйгамбәребезгә килделәр, сахабалар дуа кылалар дип, әтием өчен, әнием өчен, балам өчен, шулай бит инде. Шуңа күрә ул сөннәттә бар, кешегә килеп, менә минем балам өчен дуа кылалар, менә мин ниндидер зур эшкә алына идем, минем өчен дуа кылалар дип, анда әйбер бар. Галимнәргә килгәннәр, халифләр дәүләттә яңгыр яумаса, белгәннәр кемнәрнең дуалары кабул була? Үзләре барганнар, яки алып килегез әле шуны атка утыртып дип, бөтен халыкны җыйганнар, һәм чыгып, әйдә дуа кыл дигәч, шул дуа кылгач бөтен халыкка, бөтен дәүләткә яңгыр яуган. Менә шуңа күрә ул әйбер бар. Бүген дә киләләр, без кылабыз, без каршы түгел. Ләкин без аңлатырга тиеш. Мин муллам анда, хәзрәтме, анда кемдер абыстаймы, остазмы, ничек кенә ул дуа кылмасын, бөтенләй күрмәгән, бөтенләй белмәгән кешегә. Аның баласын мин знать не знаю. Шулаймы? Кем аны үстергән 20-30 ел? Ул аны үстергән. Һәм ник ул елап утыра баласына проблема төшкәч? Чөнки ул аңа кадерле. Мин еламыйм бит, ул елый. Минем балама килсә, Алла сакласын, мин елыйм. Шуңа күрә нәрсә? Бала ул. Нинди генә булса да ничектеләр әле? Кирпедә үз баласына йомшагым ди, аюда үз баласына аппагым ди. Шуңа күрә без әйтергә тиешбез, без аларга аңлатырга тиеш. Сез әти-әни, сезнең дуагыз безнең дуабыз кебек кенә түгел. Без ничек кенә хәзер анда тәбәрәкләр укып, бакаралар укып, аятул курсиләр укып, ничек кенә дуа кылсак та, безнең йөрәкнең хәле, швид проблема йөрәктә. Бөтен әйбер йөрәктә, йөрәкнең хәле кирәк.
Тел белән генә булмый. Артистларга әйтсәң, әллә нәрсәләр алар, синнән дә матуррак аятел көрсине укып бирергә мөмкиннәр. Шулай бит? Ләкин проблема монда йөрәк хәле. Ул әнинең йөрәк хәле, ул бит күпкә ихласрак. Ул баласы өчен күпкә ныграк кайгыра. Шуңа күрә ни өчен мәсәлән хәсрәттә калган, кайгыда калган кешенең дугасы кабул була? Чөнки аңа авыр, ул нишләргә белми. Ул или халак була, или кулын күтәреп, ялварып, Аллаһның нәрсәсен ала, ярдәмен ала. Без вариантов. Шуңа күрә Аллаһ Тәала Коръәндә нәрсә ди? Афамай юҗибул муттарра иза даахти. Кем ди шушы авыр хәлдә калган кешенең дугасын кабул итә ди? Аллаһ Тәала кабул итә. Ни өчен? Чөнки аның дугасы иң ихлас. Иң ихлас аның дугасы. Менә монда дагы әти-әнигә аңлатырга кирәк. Сезнең дуга, сез кылган кебек без кыла алмыйбыз. Может быть, без хәзрәтләр, абыстайлар, безнең анда җөмлә төзелешләре матуррактыр, рифмаларга туры киләдер, без бит инде гел-гел кылабыз. Аларныкы бәлки ничектер матур да чыкмыйдыр, ләкин йөрәкнең хәле башка. Менә шуңа күрә әти-әнинең дугасы кабул була, моны кулланырга кирәк. Һәм мин кайбер мәсәлән җыелабыз бит инде авылларда, мәсәлән, карап торам, бапалар утыралар. Күбесе намазда түгел, аның инде 60-тан узган, 70-тән узган, алар карап торасың инде күбесе намазда түгел, элементар тәһарәт гыйлемнәре юк. Мин инде кай вакыт хәтта әйткәнем бар, үзегез өчен кайгырмасагыз, хотя бы балаларыгыз өчен кайгырыгыз. Ирәнегез намазны. Намаздан соң кулыңны күтәреп 5 мәртәбә, минимум 5 мәртәбә, әле тәһаҗүдләр кирмәгән монда, духалар кирмәгән әле монда. Шулай бит инде. Менә шушы 5 намаздан соң гына шушы балаларыгыз өчен, оныкларыгыз өчен, киләсе әле тумаган туачак нәселләрегез өчен дуга кылсагыз, беләсезме, алар нинди бәрәкәттә яшәрләр иде. Нинди шатлыкта яшәрләр иде алар, ләкин сез аларны мәхрум итәсез. Вы лишаете их этого. Сезнең кулыгызда бүген көч бар. Да, пенсиягыз бәләкәй сезнең. Бүген оныгыңны ул пенсияң белән не удивишь, аның анда 16-та iPhone кулында әтисе алып биргән. Син биргән 1000 ярым акча белән ул әллә кая китә алмый, ләкин ул белми әбинең нинди дугасы аны бәхетле итәчәген. Юлларда йөргәндә аны дөнья афәтләреннән дә, ахират афәтләреннән дә, харамнардан сакланырга. Шулай бит инде син сорыйсың. Әлхәмдүлилләh, азгынлыклардан сакла дисең. Менә кызганыч, бүген бик күп әби-бабайлар, алар үзләренең шушы гафиллекләре белән, диннән ярак булулары белән нишлиләр? Мәхрум итәләр үзләрен дә, балаларын, оныкларын һәм киләсе нәселләрен дә. Кай вакыт әйтәм, менә тормышың килдеме? Килде ди. Шул хәтле яхшы яшәде. Минем әти мин күргәннәрне күрмәде ди. Мин күргән рәхәтләрне ди. Мин яшәгән йортларда яшәмәде. Мин йөргән машиналарда, мәйтәм, бәлки синең әби-бабаңның дугасы сиңа төшкәндер. Аллаһның рәхмәте булып. Әбиең дуга кылаймы? Әйе, әбием ди намазлар укый ди. Әле бер апа әйтә, атнага бер мәртәбәме ди, әти безне ди чыгарып җибәрә күршеләргә ди. Әни белән күршеләрдә кунаек ди. Нәрсәдер төне буе әти укый ди. Иртә белән кергәндә ди, әти инде хәлдән таеп намазлыкта йоклый ди, идәндә ди. Менә или сәкедә монда нәрсә? Менә алар сорыйлар инде, нәрсә сорадым икән ул безгә ди. Әйтәм, субханаллаһ па, ирең намаз укыймы? Укый. Балаларың намаздамы? Бөтенесе намазда. Киленнәрең намаздамы? Намазда. Менә нәрсә укыган ул? Менә бит инде, күрдеңме нәрсә укыган? Шулдай. Әлхәмдүлилләh, әйтәм, Аллаһ Тәгалә бөтенегезне бастырды. Гыйбадәткә китерде. Бөтенегез коммунистлар иде. Бөтенегез совет тәрбиясендә үсте. Ләкин бит карагыз, бәлки ул бабайның оныкларына бик зур тәрбиясе дә эләкмәгәндер. Ул бит совет чоры, авыр чоры, ярамый. Ләкин карагыз, кулы бит төшмәгән. Аллаһ Тәгалә кабул иткән иншалла. Сезнең оныклар кемнең дугасында була? Ул сорауны бирергә кирәк. Бу беренче өлеше булды. Икенче өлеше нәрсә? Дәватул валиди аля валадихи. Ата-ананың баласына каршы кылган дугасы. Монсы да кабул була. Алла сакласын, әти-әни баласына мәхәббәт белән, баласына мәрхәмәт белән, рәхим шәфкать белән изге дуга кылырга да мөмкин, ләкин шул ук вакытта ачуга бирелеп, сабырлыгын югалтып,
әйе, баласының ниндидер әшәкелеге беләнме, рәхимсезлеге беләнме, рәхмәтсезлеге беләнме аңа карата рәнҗеп, үпкәләп, нинди дуга да кылырга мөмкин? Начар дуга да кылыр, хәтта Раббым Аллаһ дип әйтмичә, теләк кенә дә теләп куярга мөмкин. Алла сакласын, монсы да кабул булуы бар. Шуңа күрә ислам тыя. Динебездә ярамый, тыела. Дуга кылырга кемгә каршы? Иң беренче, үзеңә каршы дуга кылырга ярамый. Хәтта бер сахаба диясен каргый. Чакыргандыр, тыңламагандыр, кай вакыт абзарда кычкыралармы? Сарыкларына. Сыйырга теләсә тыңламаганга. Шуңа бит инде, әйе, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта хайваныңны да каргама диде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, менә әйдәгез, сразу хадискә. Бу Сахих Муслимда килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ла тад'у", дуга кылмагыз ди. "Ала анфусикум", беренчесе үз-үзегезгә каршы. "Ва ла тад'у ала ауладикум", ди. Дуга кылмагыз балаларыгызга каршы. "Ва ла тад'у ала амваликум", дуга кылмагыз үзегезнең мал, мөлкәтегезгә каршы. Иең, бизнесың, акчаң, бөтенесе мал мөлкәт. Татарда мал сүзе хәзер ул нәрсә? Авылда инде мал туар. Әйе, ул мал туар, мал сүзе это имущество. То есть не обращайтесь к Аллаху против своего имущества булайны. Үзегезнең малыгызга каршы. Бу хадистә югыл бу риваятта, икенче бер риваятта аля хадамикум ди. Хезмәтчеләрегезгә каршы ди. То есть получается рабочийларга, начальник рабочийларын каргый. Берәү нанимать иткән дә үзбәкләрне, тегеләр дөрес эшләмәгән, нәрсәнедер яндырганнар, нәрсәдер батканнар, менә аларны нишли? Каргый. Хезмәтчеләрегезгә каршы дуга кылмагыз ди. Ансы икенче риваятта. Һәм нәрсә ди? Хәтта малыңа каршы. Мәсәлән, басудагы иген синең малыңмы? Әйе, каршы дуга кылма басудагы игеннәреңә. Тирлекләреңә каршы дуга кылма. Заводың турадыр, кемнеңдер турадыр кибете, каршы дуга кылма, ачуга бирелеп. Шушы кибет кенә мине хәсрәтле итте, битсә иде шушы кибет, янса иде ди. Яна. Әйе. Шуңа күрә ярамый. Һәм нәрсә ди? Ла туафиқу мин Аллаһи саатан ясалу фиха атаун ва ястаҗибу лакум. Әгәр ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, әгәр дә шушы кылган дуга ди, кылынган дуга ди, үзеңә каршы, балаңа каршы, малыңа каршы, хезмәтчеләреңә каршы, хайваннарыңа каршы кылган дугаң ди, Аллаһ Тәгаләнең сәгате белән туры килсә ди, Аллаһның кабул була торган сәгатенә туры килсә ди, Аллаһ ул дугаңа җавап бирәчәк ди. Ул дугаң кабул булачак ди. Ул дугаң да кабул булачак ди. Шуңа күрә нәрсә? Бу бик зур афәт инде. Алла сакласын. Кеше ачуга бирелә. Менә ни өчен безнең ул аерым тема булачак? Ачуланма дигән тема булачак ул. Ачуга бирелмә дигән тема. Ул инде хәтта ничә хадискә нигезләнәле дидек, бөтен әхлак темасы? 4 хадис дидек. Шулай бит? 4 хадисның берсе нәрсә? Ла тагдаб. Не гневайся, ачуга бирелмә. Бу үзе аерым темада. Шуңа күрә нәрсә? Ачу чыккан чакта без әйттек, 2 основной рецепт бар. Ачу чыккан чакта 2 основной рецепт, дару бар. Беренчесе нинди? Авызыңны ачып сүз әйтмә. Икенчесе нәрсә? Баскан булсаң утыр, утырган булсаң ят ди. Ни өчен? Ограничь свои движения. Утырган килеш авыррак кешегә ябышу. Яткан килеш, шуңа бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Тыел сүзләрдән ачулы чакта җүнле сүз чыкмый авызыңнан. Кирәкми геройланырга, Пәйгамбәрбез әйтте: "Ида гадиба ахадукум фальяскут". Если кто-то предался гневу, пускай молчит.
Бу беренчесе, икенчесе, әгәр дә ачулы килеш басып торган булса, ачуы чыкса утырсын ди. То есть нужно тизрәк, надо ограничивать движение. Кулларыңны тизрәк, аякларыңны, гәүдәңне тизрәк нишәрә кирәк? Шикләргә кирәк. Чөнки нәрсә? Алла сакласын, кирәкмәгән эшләр эшләп, кирәкмәгән сүзләр әйтүем бар. Шуңа күрә менә монда да нәрсә? Алла сакласын, ачуга бирелдеңме, әйтмә. Әйтмә. Кылма дугаңны. Чөнки Алла сакласын чыгып китәргә бар. Һәм менә монда Коръәндә дә моның турында аятлар килә. Беренчесе Әл-Исра сүрәсе 11-нче аят. Сез инде аятны язмасагыз да була, вакытны күбәрәм итмәскә. Кайткач карасагыз була тәфсирдә. Исра 11. Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ва яд'ул инсану биш-шарри ду'ааху бил-хайр ди. Кеше ди кай вакыт нишли Аллаһы Тәгаләгә явызлык сорап мөрәҗәгать итә ди. Хайрлылык сорап мөрәҗәгать иткән кебек ди. Так же, как он когда-то просил у Аллаха блага ди. Ягъни, я Раббым, миңа бәхет бир. Я Раббым, минем балаларыма бәхет бир, иман бир. Я Раббым, аларны сакла дип сораган кебек, нишли кай вакыт? Я Аллаһ, аларны халак ит. Я Раббым, аларны бәхетсез ит. Ким генә булмасын, үзе, хайваны, машинасы, кимдер машинасына ачу бирелеп әйтеп ташларга мөмкин. Аның малы ул. Шуңа күрә нәрсә пәйгамбәрбез әйтә, тыйды. Юк, ярамый. Ярамый. Менә шуңа күрә нәрсә ди? Ва яд'ул инсану биш-шарри ду'ааху бил-хайр ди. Хайрлылык белән сораган дугасын ди, явызлык белән сорый ди. Ва канал инсану аҗула ди. Кеше бик ашыгучан булды ди. Ашыгучан, не надо торопиться. Ашыкма, тукта, тынычлан, дәшмә, тирән сула, дыши глубже. Нәрсә? Әл-Исра 11. Һәм Имам Катада, Имам Муҗахид, булар инде табигиннар заманында тәфсир галимнәре, нәрсә дип әйтә? Шушы аятка тәфсир бирә. Яд'у аля малихи фаял'ану малаху ва валадаху ва ла юстаҗаб Аллаһу лаху ла ахлакаху ди. Кеше нишли ди? Кеше үзенең малына каршы дуга кыла. Ягъни малын, баласын каргый ди, ләгънәт кыла ди. Әгәр Аллаһ кабул итсә ди, аның баласы да, малы да халак булачак ди. Я халак була дигән сүз инде погубит он и детей, их счастье, их жизнь, шулай бит инде малын погубит. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кабул итсә ди, халак итәчәк ди. Һәм шулай ук башка икенче бер тәфсирдә килә, Сагди тәфсирендә, бу ди кешенең җахиллеге ди, наданлыгы бу кешенең ди. Дини яктан надан булуы ди. Бу кешенең ашыгучан булуы ди, сабырсызлыгы ди. Даже ашыгучан түгел, сабырсызлык дип әйтик. Бу кешенең сабырсызлыгы ди. Кеше ачуга бирелеп нишли? Ул үзенә каршы дуга кыла ди, баласына каршы дуга кыла ди. Ул ачуга бирелеп үзенең малына каршы дуга кыла. Һәм тизрәк ашыга ди, әйтерсең лә хәерле әйбер сораган кебек ди. Мен табигатьтә, безнең табигатыбызда тизрәк хәерле әйбер сорау ул яхшы. Ләкин без нәкъ шуның кебек нишлибез монда ачуга бирелеп тизрәк, монда тизрәк сорыйбыз бит Аллаһтан. И Раббым, инде шушы балаларым, мәсәлән, шатланасың. Пәйгамбәрбез бит инде нишләде? Авызыннан үпте дә, баласын нәрсә диде? Аллаһумма ахиббаху фа инни ухиббуху ди. Я Аллаһ, ярат шушы баламны, чөнки мин аны яратам диде. Без бит әйтмибез. Мәсәлән, ярар, кич белән дуга кылырмын әле тахаҗҗудтә дип. Юк, шундук дуга кылабыз. Шулай бит изге. Менә монда да нәкъ шулай ди. Ачуга бирелә дә шундук тотына дуга кылырга. Бит Аллаһ кабул итсә, нишли? Син халак итәсең. Димәк, ул балаңны нәрсә халак итте? Синең анасының кылган дугасы халак итте. Ул синең басудагы игеннәреңне нәрсә халак итте? Яки сәүдәңне, кибетеңне нәрсә ачуга бирелдең дә, нишләдең? Әйтеп ташладың. Шепчик китте. Шулаймы, ни воробей? Һәм халак итте. Син үзең шушы дугаң белән халак иттең. Һәм моңа тагын бер китапта юк, мен инде аны алдым. Моңа бу булды Исра 11,
Һәм карагыз, Юнус сүрәсе ничәнче аят? Угадайте. Исра ничә булды? 11. Юнус 11. Туры килә икесенең дә саны. Валау, Аллаһ Тәгалә әйтә, валау юаджилуллаху линнаси шарра исти'джалахум бил хайр лақудия илейхим аджалухум. Әгәр Аллаһ ди, лау юаджилуллаху линнаси шарди. Әгәр дә Аллаһ ди, кешеләргә хәерлелекне бирүне ашыктырган кебек, Аллаһтан сорадык, насип итте. Шулаймы? Син тамагыңа аш, иншалла кайтып, рәхәтләнеп ашыйм әле, Раббым насип ит әле. Кайттың да ашадыңмы? Ашадың, әлхәмдүлилләh. Насип булдымы? Булды. Хәерлелекне ашыктырдымы сиңа? Ашыктырды. Карагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр Аллаһ ди кешеләргә хәерле әйберне бирүне ашыктырган кебек сорадылармы хәерлелек? Ашыктырды. Нәкъ шулай явызлыкны да ашыктырса ди. Ихластан сорадымы? Монда муеннары кабарган иде, ниләре, нәрсәле? Кан тамырлары, күзләре кызарган иде, ну ихластан кылды. Аллаһның каһары төшсен дип нине. Ашуга бирелгәндә искә алыгыз бу сүзләрне. Монда бөтенебез фәрештәбез дәрестә. Нәрсә ди? Әгәр дә нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ашыктырсам сезнең явыз дугаларыгызны да кабул итәргә ди. Бөтенегезнең дә әҗәлегез җитәр иде ди. Сез бер-берегезне халак итеп бетерер идегез ди. Карагыз. Әлхәмдүлилләh, кеше сабырсыз булса да, кем сабыр? Кеше хикмәтсез булса да, кем хикмәтле? Кеше кай вакыт мәрхәмәтен югалтса да, кем югалтмый? Аллаһ Тәгалә фильтрует. Карагыз. Аллаһ Тәгалә нишли шундук дугаларыбызны кабул итми. Чыгып китсә дә ул дугалар кабул итми. Ни өчен? Әгәр дә ул дугаларны кабул итә башласа, нишли без халак булачакбыз. Аллаһ безне халак итәчәк. Ла кудия илейхим аҗалухум ди. Аларның ди тизрәк әҗәлләре җитәр ди. Әҗәлләре җитәр ди. Шуңа күрә язып куйдыгыз, яме? Юнус сүрәсе 11-нче аят. Һәм Ибн Кәсир инде үзенең тәфсирендә әйтә, Аллаһ Тәгалә ди безгә бу аятта хәбәр итә үзенең безгә булган рәхим шәфкатен ди. Бәндәләренә булган рәхим шәфкатен ди һәм әйтә ди, мин сезнең изге дугаларыгызны кабул итәргә ашыккан кебек. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ашыкмыйм ди сезнең явыз дугаларыгызны кабул итәргә ди. Чөнки әгәр дә мин сезнең бүтән дуагызны кабул итә башласам, нәрсә? Сез халак булыр идегез ди. Халак булыр идегез ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бу. Хәтта әтияне кай вакытта ашуга бирелеп әйтеп ташласа да, Аллаһ Тәгалә әле шундук кабул итә дигән сүз түгел. Ләкин пәйгамбәрбез нәрсә диде? Кабул була торган вакытка туры килсә, ансы да кабул була диде. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ сакласын. Аллаһ Тәгалә әле безне саклап килә әтиянинең дә дугасыннан кай вакыт. Шулай бит? Әтиянинең дә ашуга бирелгән, ашуга бирелеп кылган дугасыннан саклап килә. Менә бу бик хикмәтле әйбер. Аллаһ Тәгаләнең инде безгә булган рәхмәте бу. Аллаһның безгә булган рәхмәте. Шуңа күрә тормышта төрле хәлләр була. Балалар кай вакыт төрле хаталар кылалар. Нәрсәнедер аңламыйча, нәрсәнедер белмичә, нәрсәнедер шайтан вәсвәсәсенә бирелеп. Шулай бит, аңа сиңа 60 яшьтер. Хәзер син тормышны күргән, утны суны үткән күп әйберне аңлыйсыңдыр. Әле бәлки аңа 30 яшь ул әле аңлап бетермидер. Бәлки 20 яшь әйткәннәр бит, башны күзлиттеңме дигәч, балаңны күзләре бар да, башлары юк баларның дип әйтте дип. Менә шуның кебек аларның башка халәте булырга мөмкин. Шуңа күрә нәрсә? Алардан ниндидер бер шушы синең йөрәгеңне белмим тилгәли торган пичак белән авырттыра торган, җаннарыңны каната торган әйбер күрсәң дә ярамый ашыгырга, аларга каршы дуга кылырга. Шуңа күрә менә монда хәтта мөселман ул бит инде ничек нидә килә бит, Тарас Бульбадамы? Я его породил, я его и я его и погублю дип әйтте бит. Шулай бит инде, һәм баласын үтерде.
Онда сугыш халатында. Но монда менә мин ул баланы үстердем, мин имею право аңа рәнҗергә һәм аны халакта әйтергә дип, менә мондый вакытта шайтанга бирелмәс өчен пәйгамбәрнең сүзен ишетергә кирәк. Пәйгамбәр синнән өлкән, пәйгамбәр Аллаһның илчесе, синең өчен дә, шулай бит инде, әллә нинди крутой әти булсаң да, әллә нинди крутой әни булсаң да, пәйгамбәр нәрсә диде? Авызыңны йом диде. Йом диде. Ла тад'у аля анфусикум. Үзең өчен үзеңә каршы дуа кыласың булма. Даже үзеңә каршы не имеешь права дуа кылырга. Мәсәлән, ачуың килде, ниттең, нәрсәдер булмады, килеп чыкма, нинди зур хата кылдың. И шунда нишлисең? Я Раббым, халак ит мине. Мин я достоин этого. Калма, ашыкма. Аллаһ гафу итүче. Аллаһ кичерүче. Хәтта үзеңә сынау сорарга ярамый. Бер сахаба ята, тирилә алмый, сауыга алмый. Шуннан соң сахабалар әйттеләр: "Я Расулаллах, барып хәлем бел инде" ди. Бетә бит ди, халак була ди. Пәйгамбәрбез килде, бу йомыркадан чыккан шиби кебек иде ди. Шиби кебек иде ди, биткән иде ди. Шуннан соң пәйгамбәрбез әйтә: "Син ниндидер дуа кылмадың малай була" ди. Әйт миңа ди. Монда нәрсәдер булган ди. Шуннан соң әйтә: "Мин ди дуа кылдым шул" ди. Нинди дуа кылдың ди? Я Раббым, миңа ахирәттә газап әзерләгән булсаң, ахирәткә калдырма, бу дөньяда биреп бетер дип әйттем ди. Шуннан соң пәйгамбәрбез әйтте: "Бер качан да алай сорамагыз" ди. Сорамагыз, Аллаһтан ярамый сынау сорарга. Афия сорагыз ди. Афия дигән сүз благополучие. Котылу сора. Кирәкми, Раббым, әйдә сына мине, әйдә, бисмилла. Син үзең дуа кыласың. Нәрсә, Аллаһның сынавына каршы тора алырмын дип уйлыйсыңмы? Юк. Мизгел ишендә Аллаһ сындыра сине. Шуңа күрә кирәкми. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз җиңеллек һәрвакыт. Шуңа күрә хәтта әйтәләр, сәбәпсез ярый микән сабырлык сорарга Аллаһтан дип. Сабырлык сорыйсың, сынау килгәч. Килдеме сынау? Авырмы сиңа әйт, Раббым, бир миңа сабырлыктан. Раббана ничәгәле? Африг алейна сабран. Гаскар күргәч, Муса алейхиссалам вакытында безгә сабырлык индер диде. Чөнки хәзер сабырлык кирәк, безгә чыгырга кирәк, дошманга каршы курыкмаска кирәк, яралангач авыртуга түзәргә кирәк, хурлыкка түзәргә кирәк. Шуңа күрә нәрсә? Африг алейна сабран диде. Безгә сабырлык җибәр диде. Авырлык килдеме, сора сабырлык. Проблема юкмы? Сабырлык сорама. Ни өчен? Чөнки сабырлык сорагач, син сорыйсың сабырлыкның сәбәбен. Раббым, миңа сабырлык бир дисең, еще причину дай мне, чтобы терпеть дисең. Димәк, Аллаһ сиңа нәрсә? Шуңа күрә теге сахабасына да әйтте: "Алай эшләмәгез" диде. Бер качан. Аллаһтан сорамагыз диде. Битерәм дәресен, аннан 3 минут бирәм сорауларга. Шуңа күрә пәйгамбәр белән эш итегез. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Менә синең җыелды, балаңа бер тутырып әйтәсең килә, эшләгән, бездә татарда әйтәләр бит, этлеген эшләгән инде. Эшләгән, неправильно, очень плохо он поступил. Ашыкма. Пәйгамбәр әйтә: "Тормози" ди. "Ла тадгу аля анфусикум" ди. Үзегезгә үзегез дуа кылма. Балаларыгызга каршы дуа кылмагыз ди. Даже сыйрыңа каршы дуа кылырга ярамый. Типкәндер, нәрсәдер булгандыр, каргама, кабул була. Алла сакласын. Шуңа күрә ачылу вакытта пәйгамбәр белән итегез. Балага карамагыз. Балага карасаң, әйтәсе килә. Чыннан да юкка чыгаруың бар. Аннан соң менә пәйгамбәрбез белән итегез. Бу беренчесе, икенчесе, бик күп әтиәниләр кызган хәлдә әйтеп ташлыйлар. Аннан еллар буе балаларын хәсрәттә күреп, үзләрен гаепле күреп, хәсрәттә яшиләр. Менә минем үземә ничә әнинең килгәне бар. Хәзрәт, менә мин теләмәдем аның ул кызга өйләнүен. Менә марҗа алды, менә фәлән алды. Шунда ачуга бирелеп дуа кылдым. Шуннан бирле улымның бер шатлыгы юк, бер ни юк. Менә шуңа күрә хәтта шуның белән битерәм бу теманы. Нәрсә дип килә? Менә мәсәлән, кашан әтиәни ачуга бирелә? Нәрсәдер эшләгәннәр алар. Шулаймы? Ниндидер начарлык эшләгән алар. Аның кызы ниндидер начарлык эшләгән. Күп вакытта мөселманның ачуы килә кашан? Балалары Аллаһның шикләрен бузгач. Шулаймы?
Мәсәлән, баласы кызы начарлык эшләгән, улы начарлык эшләгән, ниндидер бузыклык кылган. Шул вакытта йөрәк түзми, чөнки әтияни тырыша бит инде баласын тәрбияле итәргә, иманга нишли җыела. Менә монда дагы иманлы әтияни опаснырак, имансыз әтиянидән. Имансыз әти нәрсә эшли? Фәләнеңне, төгәнеңне, пип, и все, тынычлана. Барып 100 грамын сала да, шибетте. 20-30 ел намаз укыган, гыйбадат кылган әти. Әлхәмдүлилlah, сүнгәннәрен дә күргән бар инде. Семейный разборкаларда чыгып китә кай вакыт. Ләкин иманлы әти әни сүгенмәй. Алар сүгенеп тынычланмый. Аларның кай вакыт нәрсә? Китә дуалар. Аллаһ сине шулай итсен. Аллаһ синең бәхетеңне алсын. Аллаһ сине хәлак итсен. Аллаһ сине яндырсын. Аллаһ сиңа күрсәтсен. Бу дагы бәддуга. Бу да ләгънәт. Аллаһ сиңа күрсәтсен. Күрсәтә Аллаһ Тәгалә. Әйе. Менә шуңа күрә бәддуга кылырга ярамый. Менә монда дагы карагыз. Проблема нәрсәдә? Бала Аллаһның шигын бузды. Әл карагыз. Монда бит ул синең шигыңне түгел, Аллаһныкын бузды. Аллаһ та күреп тора бит моны. Сез уйлыйсыз, Аллаһ Тәгалә яратамы шулай үзенең шикләре бузылганны? Бер вакыт Түбәнкамада мәдрәсәгә килдем. Анда безнең мәчеттән ерак түгел мәдрәсә. Анда бер пятиэтажка тора инде. Иске генә инде. Анда безнең бик яхшы әби бабайлар яши, һәм үз тормышларында бик яхшы квартир ала алмаган кайбер сәрхүшләр яши. Менә шулайрак инде. Бер хатын, татар хатыны булмады бай, акцентсыз сүгенә. Бер хатын урамга чыгып, кемнедер сүгә. Тегесе инде ерактарак бугай. Минем гомеремдә андый этажлы сүзләр ирләрдән дә ишеткән юк. Аны просто язып барырга була, теге сүзлек ясарга кемгәдер, име. Менә мин шунда беләсем нәрсә, теге йөрәк нитә, дип килә, ничек инде әни кеше бит инде ул, булырга мөмкин. Шулай хатын кыз бит инде ул. Шундый әшәке, пычрак сүзләр кычкыра кемгәдер. Понятно, ансы инде аның үзе кебектер инде. Аңа ул ияләшкән инде, аңа йоклап китәдер, может, ул аның теге ни, әллибәллибәү кебектер ул аңа. Ләкин шул хатлык йөрәк рәнҗеде шушы сүзгә. Аннан соң беләсезме, башка инде фикер килде. Бит моны Аллаһ та ишетә. Бу бит Аллаһның бәндәсе. Аллаһ моңа күпме гомер биргән. Аллаһ моны иртә белән ашаткан. Ашамаса ул хатлык тавышы чыкмас иде кыр. Шулай бит инде. Аллаһ моңа тел биргән, үзен зикр итәргә, дуга кылырга, Коръан укырга. Аллаһ моңа күз биргән. Аллаһ моңа аяк кул биргән, ишек төбенә чыгып мужигын акырга түгел, этажы. Тукталым әйтем, Аллаһ та түзә бит моңа. Әле ярым минутны бер нәрсә эшләт алмыйм. Дин буенча барып кыйный алсам да, узын томаласам да ярамый. Безнең эштә Аллаһ бит аны ни теләсә шулай эшләтә ала. Шулаймы? Шып тамагын яба да куя, бер сүз әйтә алмыйча кала. Аллаһ бит түзә. Ас-сабур. Аллаһның исеме. Сабыр итүче. Шулай. Менә шуңа күрә кайттык. Аллаһның шиге бозылды, синең ачуың килде. Һәм син аңа шул вакытта ләгънәт, бәддуга кылганчы, нинди дуга кыл? Киресенчә хидаят сорап дуга кыл. Я Раббым дигән, йыла, рәнҗе, йыла. Ләкин Раббым, хидаят бир, хәлак була бит дигән. Хидаят бир аңа дигән. Аш йөрәген, Раббым, син бит йөрәкләрне ачучы дигән. Хәлак итмә инде, Раббым, бу бит хәлак була дигән. Аш йөрәген дигән, дуга кыл, сора, йылып сора. Бәлки Аллаһ Тәгалә синең шул сәбәп белән йөрәгеңдәге ихласлыгыңны чыгарадыр аның өчен. Шуңа күрә хәлак бул димә, киресенчә нәрсә дигән? Хидаяткә күндер дигән, Раббым. Алар бит адашуда дигән. Менә шуңа күрә Аллаһ сакласын инде. Бик күп дугада булыгыз, намаз сайын дуга кылыгыз. Аллаһ Тәгалә дугаларны кабул итеп, балаларга тауфик бирсен. Субханакаллаһумма бихамдик. Ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.